Тинкасы, минеке ме был? Кем? Коя, күзләр, күз... Мин кеше. Коя, кит моннан. Нәрсә улсын, кызым, күрәле. Вот матурман. Мин ничего гына, оказывается. А меня килеше. Вот интересно, маншашик сам ярый микән? Ну, и чё? Бу бит сырның күте кебек бит. Пәппәш, күршенеке кебек бит. Чынлап та. Силәгә яңа машина килгән. Тетутка. Нәрсә? Юк, монысы батыр түгел. Кит әле, бу лепс. Ничә так? Ой, җиләкләр, бабушкалар. Кызым, кил монда. Мине аватарга төшер әле, Маша айтып. Ай, Маша хочу.